Ничек хәлләрең, Ясминә? Әйбәт. Әйбәт. Укуга ярашып буламы инде? Әйбәт. Бик авыр түгелме? Юк, хәзер түгел. Ага, ярар. Укудан тыш син тагын ниләр белән шөгыльләнәсең? Скрипкада уйныйм, вокал белән шөгыльләнәм һәм шигырьләр сөйлим. Һәм шигырьләр сөйлисең, бик әйбәт. Күбрәк нинди җырлар башкарасың? Татарча җырлар. Татар телендә җырлар башкарасың, әйме? Әйе. Гаиләңдәгеләр тагын башка берәр кеше музыка белән шөгыльләнәме? Әйе, минем абый һәм апам шөгыльләнәләр. Ага, димәк синең абыең һәм апаң шулай ук музыка белән шөгыльләнә, әйме? Ни өчен син менә нәкъ музыка сайладың? Мәсәлән, рәсем ясау, башка кул эшләре белән шөгыльләнү яки спорт түгел? Мин Нигә нәкъ менә музыка сайладың? балачакта мин Бәлки сиңа кемнеңдә булса җырлавы ошыйдыр, әйме? Кемнеңдә булса скрипкада уйнавы ошагандыр, шулаймы? телевизордан скрипкада уйнаучыларны күрдем. Ага. Һәм Ошап китте сиңа, әйме? Күңелеңә якын булды. Әйе. Скрипкада ничә яшьтән бер башлап уйныйсың инде? 6 яшьтән. 6 яшьтән башлап скрипкада уйныйсың, әйе. Һәм скрипкада уйнап нинди дә булса музыка ки чыгара аласың, әйме? Әйе. Ага, бик яхшы, молодец. Менә шушы музыка иҗаттан тыш тагын үзеңнең хоббиң турында сөйләп үз әле, тагын нәрсәләр белән шөгыльләнәсең икән син? Рәсемнәр ясыйм. Ага, рәсем ясыйсың. Глинадан әйберләр эшлим. Глинадан әйберләр эшлисең, ага, бик яхшы, молодец. Димәк, син тулысынча иҗатка гашыйк кыз инде. Менә бу елгы җәеңне ничек үткәрдең? Кайларда ял иттең? Казанда булдым һәм авылда. Күбрәк авылда һәм Казанда булдың, яхшы. Мәктәптә син нинди билгеләргә укыйсың икән? Нинди укучы син? Тырыш укучымы син? Әйе. Әйе. Тырыш укучы. Ничәләргә укыйсың? 5 һәм 4. 4 һәм 5. Ярый, яхшы. Кайсы фәннәр күбрәк ошый сиңа? Изо. Рәсем дәресе, әйе. Музыкадыр инде, бит күңелеңә якын дәрес. Ага, яхшы. Җыр буенча һәм шулай ук нәфис сүз остасы буенча ниндирәк конкурсларда катнашканың бар? Санап китә аласыңмы берничәсен? Җәлил укулары. Әйе, Җәлил укулары. Ничәнче урын алдың аннан? 1. Беренче урын, афәрин, молодец, булдырасың. Тагын җыр буенча ниндирәк конкурслар? Бәлки шәһәр буенча берәр нинди бәйгедә катнашкан булгансыңдыр конкурста, әйме? Кызыл төлке. Кызыл төлке конкурсында, яхшы, бик молодец. Ясминә, синең иң зур хыялың нинди икән? Скрипкада бик яхшы уйнарга һәм концертларда уйнарга. Ага. Димәк, синең яхшы скрипачка буласың килә инде, әйме? Әйе, киләчәктә яхшы. Үзең башкаруында нидә булса җыр иҗат итәргә теләгеңдә бармы? Әйе. Әйе. Димәк, киләчәктә син әле бәлки җырчы да булып китәрсең, шулай бит? Менә татар эстрадасында берәр җырчы синең белән дуэт башкарырга теләк белдерсә, син кемне сайлар идең? Ришат Төхвәтуллин. Ришат Төхвәтуллин. Ага, тагын? Гүзәл Уразова. Ага, димәк син татар эстрадасы белән дә кызыксынып барасың. Яхшы. Афәрин, Ясминә, бик зур рәхмәт сиңа интервью өчен. Без синең турында бик күп сүзләр, бик күп яхшы әйберләр белдек. Сине Алла бирсә, үзебезнең гәҗитебездә, Көмеш кыңгырау гәҗитендә күреп калырбызга ышанабыз.